Сездә Мишәр үзәге ачылган икән. Әллә белмәйм ансын. Ә монда мишәрләр яшиме соң? Мишәрләр бүтән җирдәләр. А, ярар. Бардыр, әй, бардыр, әй. Ишеткәнегез бар, әйме? Ишеткәнем бар, әй, әй, күргәнем юк. Шул кеше инде. Татар булса да. Ә нишләп аерым ачылган икән? Белмисезме? Белмим, юк. Белмим. Ә, монда э, берәй бер сорарга ярыймы тагын? Менә монда бит инде перепись буенча карасам, башкортлар яши. Башкортлар яшиме, бармы соң монда, юкмы? Башкортлар юк та инде монда, татарлар инде күпчелек. Башкортлар юк. Ә сез? Мин татар. Башкорт дип язылмаганмы? Башкорт дип язылган паспортта. Элеккеге паспортта. Элеккегесендә. Рәхимов яздырган бит барысында бит. Башкорт дип. Население күтәргән бит. Сез ничек уйлыйсыз моңа? Нормально карыйсызмы? Әллә мин аңа внимание үскән юк. Барыбер. Барыбер. Ә, Мишәр үзәге ачылды. Сез ишеттегезме? Сөйлиләр я, куядыр. Ничек карыйсыз аңа? Әллә инде мин үзем татардан Татариядан килгәнбез, баба әтәләр, карт нимәле, бабайлар. Татариядан килгән, качып килгәннәр. Безне типтәр дип атаганнар. Шуңа качып килгәннәр. Теге типтәр дигән сүз бит инде ул теге типтәргә дигән. Тип, типтәр, тәргә тибеп качканнар тегеннән, чукындырган чакта. Мишәр аерым халыкмы соң ул? Сез ничек уйлыйсыз? Белмим, мишәрләр безнең якта юк. Теге якларда бит инде мишәрләр. Борай якларында. Безнең якта юк мишәрләр бит инде. Ә мин мишәргә керәм бит, татарлар. Мишәрне нәйне эләгәм инде мин дөресен әйткәндә. Ә сез кайсы нәрсә дигән авылдан? Иске Уразайдан мин. Иске Уразай. Ә монда күпме соң шул мишәр авыллары? Мишәр авыллары менә көндәш якларда, менә бу якларда була инде, дөресен әйткәндә. Иванай, менә Иванайлар, Иванай не була, Мари авылына дальше мишәрләр авыллар китә инде, мишәр авыллары. Түнкә, Иске Уразай, Ямбай. Ә менә мишәрләр нәрсә белән аерылалар татар авылларыннан? Асын әйтә алмыйм, дөресен әйткәндә. Әйтә алмыйм. Ә сез мишәрчә сөйләшәсезме соң? Мин сөйләшәм, но теге особенно ч ч ч хәрефе бигрәк күп чыга инде бит. Ә менә монда мишәр үзәге ачылган икән, сез ничек карыйсыз шуңа? Әйтәм асын. Шулай. Ишеткәнегез бармы соң Мишәрский центр? Ишеттем, ничек ишетмәде, ишетергә туры килә инде монда эшләгәч, центрда булгач. Ә сез ничек карыйсыз соң менә, әйбәтме ул, начармы ул? Яхшылыгы бар. Нинди? Онытылмый. Һәрбер нәнең, менә мишәрме, татармы, марыймы, һәрбер нәнең кабиләнең истәлеге кала бит инде шунда центрларда. Ә менә шул темага киткәч сорыйм инде, менә мишәрләр шул ук татар дип әйтәләр бит инде, дөресме ул? Ну, татарның бер төре инде, дөрес әйткәндә. Мин дөрес дип уйлыйм үземчә. Татарның бер төре, ну, типтәрләр, мишәрләр, тагын тагын әйтәм калганнары. Үземчә белгәнне генә әйтәм инде. Ә ул теге татарны аеру түгелме, бүлгәләү түгелме, ничек уйлыйсыз? Юк дип уйлыйм. Юк дип уйлыйм. Һәрбер кабиләнең үзенең тармагы бар бит инде. Менә башкортларның да әләтчә җиде ыру диләр бит инде. Җиде тармакта. Без менә үзебезчә инде үзебезнең 3-4 нәгә тармакка әйләнәдер дип уйлыйм инде. Татарларның бит инде. Тоже менә мишәр, мишәр. Мишәрнең туган иле бар микән? Алай беләсез. Балтачта Тәре районы, ана авыллардан киләләр. Бар башкорты да бар, мария да бар, татары да. Барысы да бар. Һәм менә монда бит инде теге Мишәр үзәге ачылган. Сез ничек карыйсыз аңа? Әллә инде ансына әйтә алмыйм бер дә. Үзем мишәр булмагач. Мишәрләр шул ук татарлармы соң ул? Шул ук татарлар инде, просто аларның акцентлары бар инде сөйләшүдә. Инде менә сездә Мишәр үзәге ачылган икән, сез аңа ничек карыйсыз? Белмим, барганым юк. Юк, менә ничек карыйсыз? Ишеткән бармы соң? Ишеткән бар, әйе, әйе. Балтачта халкы кемнәр моның? Татарлар, бер әзрәк башкортлар. Без татар булсак та башкорт дип безнең язылган нәләребез, паспортларга яздырганбыз инде баш, Башкортстанда яшәгәч. Марилар бар. Ә сез үзегезне татар дип уйлыйсызмы соң? Мин башкорт булып йөрим. Йөрисез, әйме? Әйе. Ә үзегезне кем дип уйлыйсыз? Кем дип хис Мин итәсез? үзем болай татарча сөйләшәм. Ага. Һәм э, монда бит менә Мишәр үзәге ачылган. Сез ишеттегезме шул турыда? Ишеттем, әйе. Ничек карыйсыз аңа? Ничек карыйм? Уңай яктан карыйм. Бергә милләтләр бергә бергә бер булып, дус булып яшәргә тиешләр. Яшәсеннәр. Ә ул мишәрләр шул ук татарлармы или яки башка халыкмы? Төрлесе бар, анда да мишәрләрдә татарлар да бар, башкортлар да бар. Мишәр арасында. Мишәр арасында да бар. Әйе. Э, төрлечә язылганнар дисезме сез? Ну, ничек әйтәем инде? Языла төрлечә, сөйләшүләре тагын төрлечә булып китә инде. Ага. Менә шул. Менә теге мишәрләрне аерым халык дип э, язалар да татардан аералар дип э, әйтәләр. Сез килешәсезме, юкмы? Без үзебез аермадык бер вакытта да. Безгә барысы да бер хокукта булдылар, бер төрле яшәделәр, бер төрле привилегия алдылар. Ә мишәрләр шул ук татармы соң инде алар? Шул ук татарлар. Мишәрләр. Мишәрләр дә безнең уебызча болар барысы да татарлар. Мишәрләр дә шул ук татарлар. Балтачта татарлар да яшәй, башкортлары да бар, марилары да бар, Ага. руслары да бар. Төрлесе. Төрлесе бар инде, әйе. Ә менә монда э, Мишәр үзәге ачылган. Э, Сез ишеттегезме шул турыда? Нинди? Мишәр үзәге. Юк. Сез мишәр түгелме? Юк. Менә монда Мишәр үзәге ачылган сезнең Балтачта, э, Балтач район үзәгендә. Сез ничек карыйсыз моңа? Клубта ул Мишәрский центр ачылган. Төрле. Ничек була ул? Ну, мишәрләр, э, менә сез мишәрләрне аерым халык дип уйлыйсызмы? Шул ук татар дип уйлыйсызмы? Юк, шул ук татар дип уйлыйм. Аерым дип уйламыйм. Минем дә төптән мишәрланы бар диләр инде. Әйе, теге. Белмим, аерым дип уйламыйм. Ә сез мишәр э, үзегезне татар дип саныйсыз? Әйе, татар дип саныйм. Башкорт дип язылмаган? Бер яктан әткәйнеке татар, әнкәйнеке башкорт дип язылган. Ну, барыбер икесен дә татар дип уйлыйм. Башкорт дип түгел. Юк, не, мишәр ни, татар ни. Барыбер инде. Барыбер татарга кертәм инде.